икән минем төсле карандашлар? Монда юк, балалар. Ә сез күрмәдегезме? Монда юк, монда да юк. Ярый әле минем тылсымлы таягым бар. Ул ярдәмендә мен аларны табачакмын. Менә бит алар, бәгырькәйләрем. Балалар, ә сез вак-төяк әйберне кая саклыйсыз? Беләм. Кесәдәдер инде. Ә мин сезгә беләсезме бүген нәрсә өйрәтәм? Кәгазь кесә ясарга. Әйдәгез, башлыйбыз. Ә кәгазь кесә кая икән? Сезгә бит аны күрсәтергә кирәк. Менә бит ул. Карагыз әле, нинди елмаючан. Моның өчен безгә 2 кәгазь тәлинкә кирәк булачак. Җипне дә онытмагыз. Пычак, карандаш, сызгыч, кайчы да. Ә елмаюны без төсле карандашлар белән ясыйбыз. Бер тәлинкә кесәнең арты була, ә алгы өлешен без яртыдан күбрәк кисергә кирәк. Безнең яраклы әйберләр юылмасын өчен. Мин карандаш ярдәмендә сызгыч белән юл сызам. Һәм кисәм. Алгы өлеше әзер. Хәзер без бер тәлинкәне икенче тәлинкәгә ябыштырабыз. Аның өчен безгә җилем кирәк. Балалар, яңадан кабатлап китәм. Бармакларыгызны саклагыз, пешермәгез. Алгы өлешен ябыштырам. Беркетәбез бармакларның ярдәмендә. Кесә әзер диярлек. Елмаюны гына ясыйсы калды. Мин күзләрне кара карандаш белән ясыйм. А елмаюны кызгылт сары белән ясыйм әле. Миңа калса, бу елмаю нәрсәгәдер ошаган. Балалар, сез белмисез микән? Бу бит кыстыбый. Менә бит. Булды. Миңа ошый. Бауларын гына әле ясыйсы гына калды. Безнең бит кесә эленеп торачак. Моның өчен без тишкеч белән сез драколны ала аласыз, тишекләр ясыйбыз. Ә хәзер алам җеп һәм кирәкле озынлыкта кисеп алам. Җепне тишекләргә кертәм һәм бәйлим. Калган өчен кисеп алам. Икенче ягында беркетәм. Булды. Безнең кәгазь кесә әзер. Нәрсә салып була икән? Менә карандашларны да салып була. Тишкечне дә, кайчыны да. Хәзер минем әйберләрем бер дә югалмаячак.